Әйдәннән соң иде бу. Менә бу язылган Ростов, 20 март 44 ел. Дорогая сестра, шлю тебе горячий привет и желаю успехов и здоровья. Несенең хатыны белән Мөхәммәтҗан байның хатыны бер туган балалар алар. Инде менә шушы бөтен мәдрәсәләрне тотучы, төзүче, безнең була шушы йортның хуҗасы. Безгә бик тә кадерле кунакларыбыз, ак калфаклыларыбыз. Сезнең белән очрашуга без ихлас күңелдән бик шат. Бүгенге чарабызда Удмуртия каласыннан килгән кунакларыбыз, гүзәл затларыбыз һәм Әгерҗе районының иң актив ак калфаклылары катнаша. Сезгә ихлас теләкләребезне матур җыр аша җиткерәбез. Каршыбызда шәһәребезнең 4нче саты мәктәбенең 3нче сыйныф укучылары Булат, Ислам һәм Данил. Бишек җыры ишетеп булсам мин, әкиятләр укыйм, Тукай абый иҗат иткән, туган телне саклыйм мин. Туган телдә иңлешә иде әти, әни дә, туган телдә иңлешә миңа абый, әби дә. Татарча шәпшә белән, сыйлый әбием кушак. Иң яратканым кыз тобой, бәлеш, коймак, почмак. Шундый рәхәт, үз телемдә укыйм, Казан сөйләшәм. Туган телне саклыйм дип, бүген сезгә эндәшәм. Җитәкләшеп йөргән чакта без бик бәхетле идек. Сөюләрен чынлап булса, кышкыр дидем җиһанга. Син кышкырдан яңгыратып, кыз ышанма. Яратам дигән сүземне урман да кабатлады. Әйләнеп кайтты авазым, бар икән канатлары. Юригә әйткән идем, ә син кышкырдың чынлап. Күңелдәге боз ватылды, төште, уалды чынлап. Күзне кем моңсу дияле, кемнең күзе сагышлы. Миңа көз наз бүләк итте, көз иң зур табышым. Миме кирәк, миме, алмыйсызмы, әллә киеп карыйсыз, әллә биеп карыйсыз. Читекне үзем алам, үзем киеп тә карыйм, үзем биеп тә карыйм. Әйдәгез әле. Şitik şige biz, şitik başı şige.
Kirek mime, kirek mime, kirek mime. Almıysız mı, almıysız mı, almıysız mı? Eller giyip karıysız, karıysız. Eller... Gözüme